ömürler bek tez o'talar şol. Бүген 25 май. Мәктәпләрдә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Олы тормыш юлына баскан һәр егет кызга ак юллар һәм максатларына ирешүләрне телибез. Игътибарыгызга шәһәребезнең 5нче гимназиясендә узган дулкынландыргыч чарадан фоторепортаж һәм видео тәкъдим итәбез. Yaş kıyınca güle kalasın. Hürmetli укытучылар, hürmetli әтиәниләр, сезне бүген барыгызны да менә шундый матур соңгы кыңгырау бәйрәме белән тәбрик итәм. Әле алда балаларның имтиханнар көтә. Барлык матур сүзләрне, юллауларны без аларга соңрак әйтербез дип уйлыйм. Карагыз, алар нинди зур һәм акыллы. Алар барлык сорауларга да җавапларны беләләр, аларга бик рәхәттер инде. Без кайчан гына шулай исәп җитәбез икән? Инде менә үзем дә карап утырам, күземдә яшьләр. Чөнки менә сезгә карагач, шундый зур егетләр һәм кызлар, матурлар, шибәрләр, ә минем күз алдымда сез һәм шул кичкенә генә кызлар һәм егетләр булып торасыз. Һәм күңелемдә һаман шулай булып каласыз да инде. Исәнмесез, добро пожаловать в наш татарский ресторан. Сәнсез. Минем ашысы килә. Бирегез әле, пожалуйста, бер эш пычмак, бер бәлеш һәм бер сөтле чәй. Простите, вот ни слова не понял. Можно, пожалуйста, по-русски? Ничек инде Татарстанда яшәптек, татарча белмисең инде. У нас просто ресторан новый, вот, в меню вообще ни слова по-татарски. Ярар, хәзер башкача эшлибез. Яхшы, брат, ашсы келем. Китик. Агачларсыз урманнар булмаган кебек, укучыларсыз мәктәпләрдә була алмый. Мин бик шат менә сезне бүген шулай матур кызлар, егетләр булып үсеп каршыбызда күрелгәнем өчен. Сезнең кебек укучылар булганда, менә туган телне гасырлар буе югалтмыйча саклап калып була. Чөнки сез бүген татарча сөйлисез, татарча җырлыйсыз, татарча шигырьләр да менә сөйлисез, аралашасыз. Много лет тому назад это было признание гимназии номер 5. Впервые пришли 2 полноценных больших класса. 2 больших класса. Это означало, что город признал эту гимназию, и желающих чуть ли не на конкурсной основе, тогда еще было больше желающих, достаточно много. И тогда, вы знаете, не первый год, наверное, но, наверное, во 2 классе, если не в 1 классе, я Рамиле Шафиковне сказала, это будет, ну, наверное, если не первый, то это будет твой класс. Да? Ага, Рамиле Шафиковне, мин әле ял итәм 1 ел, бөтен кеше ял итә. Юк дидем. Потому что шуның хәдәр туры килгәннәр Алсу Рамисовна белән Рамиля Шафиковна. Вот это продолжение Алсу Рамисовны Рамиля Шафиковны. Уходишь, да? Бросаешь? А как же я? А как же мы? А как же наш кубок? Ну что, братан, исәнмесез? Ой, исәнмесез! Запомни, братан, ты учился в татарской гимназии. И мы хотим сказать Зур рәхмәт! твоей маме. Ушлашырга